Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala abdihi ve rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve tabi'ihi mecmain. Demek Bedir soğuşunda to'xtalib kaldık. Müslümanlar bilen müşrikler arasında soğuş kızgandan kızdı. Hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin "Seyuhzamul cem'u ve yuvelluned dubur" degan sözleri, yani tizden şuşu cemaat tarqalır, жеңілер hem alar artqa burilib qaçırlar degan sözleri elbette bik zor dert üstü müminlerge. Hem şunun üstüne Allah Teala tarafından jiberilgen yerdem, ferişteler yüzünde bulgan yerdem, Müslümanlarga bik yerdem ite. Hem müşriklerinin soğuş başında bulgan şuşu dertleri әкренләп кенә сүрелә башлый һәм алар качуга таба юл тоталар. Әбу Җәһелгә килгәндә, ул әле һаман бик нык тәкәбберләнеп, "Шапмагыз, кая шабасыз" ди, "Без аларны кулга алачакбыз" ди, "Үтермәгез мөселманнарны" ди. "Без аларны кулга алып, әсир итеп алып кайтып, шунда аларның эшләгән эшләре өчен җәзасын бирербез" ди. Ләкин инде тора бара шушы тәкәбберлектә инде әкрен сүрелә, ул аңлый өзінің хаталанганын. Һәм никадәр зор хата бу инде бигрәк тә Аллаһ илчесенә каршы чыккан тәкәбберлекнең кыйммәте дип әйтик инде. Бәясе хакы югары була. Чөнки ул Аллаһ илчесенә каршы чыга, Аллаһның үзенә каршы чыга. Һәм инде мөселманнар бик нык батырларча сугышалар бу бәрелештә. Габдуррахман ибн Гауф радияллаху анху сөйлей торган була. Сугыш кызган вакытта мин ике ягыма карадым ди. Ике якта да яш ансар басып тора иде ди. Һәм мин бу минутларда ди, шушы мизгелләрдә уйладым, минем кырында бераз зуррак кеше басып торса хәерлерәк булыр иде ди. Ләкин теге егетләрнең берсе ди, әйтте ди: "Эй абый ди, син Әбу Җәһелне танысыңмы ди? Ул Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмне рәнҗеткән дип ишеттем ди. Миңа аны күрсәт әле ди. Һәм мин аны ди барып Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең үчен алырмын" ди. Мин бик гаҗәпләндем аның бу сүзләренә ди. Икенче иптәше дә нәкъ шул ук сүзләрне кабатлады ди. Бу егетләрнең берсе Мугаз ибн Гамр ибн Җамух була, радияллаху анһума. Һәм икенчесе Мугавис ибн Гафра дигән егетләр. Һәм мин ди җай чыккач Әбу Җәһелне күрсәттем ди, кем икәнлеген ди. Һәм бу вакытта Әбу Җәһил тирәсендә Мугаз сөйли торган була, Мугаз ибн Гамр. Әбу Җәһил тирәсендә ди урман кебек иде кешеләрнең сөңгеләре ди. Әбул Хакам кырына берәү дә килә алмас дип алар шулай дип, хәтта инде һаман тәкәбберлекләре була, инде Әбул Хакам янына берәү дә килмәс ди. Ягъни Әбу Җәһил кырына бер кеше дә якыная алмас ди. Ләкин менә шу мөселманнар инде шул хәтле дәртләнеп, Аллаһ илчесе белән берлектә инде көрәшәләр, алар менә шу сакны бик тиз инде тармар китерәләр. Һәм Мугаз сөйли торган була, мин ди бардым һәм Әбу Җәһил янына якынайдым ди, һәм аның аягына кылыч белән суктым ди. Моны күргән Гикримә, Әбу Җәһилнең улы, минем иңбашыма кылычы белән сукты ди. Кылычы инде кисми булса кирәк, ләкин инде сугуы каты була, һәм менә шул сәбәпле ди аның теге кулларындагы бөтен сөякләре, ниләре шәрдәкләнеп бетеп, ахыр чиктә ди кул селкенеп кенә йөри башлады ди, сугыш вакытында ди. Һәм мин инде ул теге кат-кат ул кулны артка таба ыргыттым ди, ләкин инде түзеп инде шул хәтле кумаучалый башлагач, кулыма бастым да үзеп алдым аны ди. Никадәр шушындай дәрәҗәдә була. Һәм бу егет турында инде әйтелә, ул Госман радияллаху анху вакытына кадәр яши дип әйтәләр. Һәм икенче иптәше, алар инде икесе дә Әбу Җәһилгә каршы сугышалар, һәм икесе дә аны җәрәхәтлиләр. Һәм инде ахыр чиктә Әбу Җәһил менә шушы зор сугышта кафир булган хәлдә үлеп китә. Сугыш тәмамлана, мөселманнар җиңеп чыга. Әлхәмдүлиллаһ, бу Аллаһ Тәала тарафыннан җибәрелгән зур бер ярдәм, зур бер көч була. Һәм инде билгеле мөселманнар Аллаһ Тәаланы мактыйлар. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең гадәте була, сугыш кырында ул җиңгәч 3 көн кала торган була. Һәм кайтыр юлга чыкканда инде җыйналар бөтен мөселманнар. Менә шу ниләрнең, мөшрикләрнең
аксакалларның җитәкчеләренең дип әйтик җәсәтләрен Қалиб дигән бер шушы Бәдердәге бер пычрак куюга ташлыйлар. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аларга мөрәҗәгатьтә сез бик начар кавымдашлар булдыгыз ди. Сез мине ялганга чыгардылар, башкалар мине таныдылар ди. Сез мине дә куып чыгардыгыз өемнән ди, башкалар мине кабул иттеләр ди. Һәм инде кайтыр юлга чыккач, әй фәлән ди исемнәре белән әйтә. Без ди Аллаһ Тәгаләнең вәгъдә иткән вәгъдәсен хак икәнлеген аңладык. Ә сез инде аңладыгызмы, төшендегезме ди. Һәрбер кешегә шунда үтерлгән кешегә ул шулай дип мөрәҗәгать итә. Умар ибн ал-Хаттаб радиллаһу анһу гаҗәпләнә һәм әйтә: "Әй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва саллям, алар ишетәләрме?" диде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Алар ди сезнең кебек ишетә, ләкин җавап кына бирә алмый" ди. Һәм шушы гаскәр мөселманнар юнәләләр Мәдинә шәһәренә. Монда инде югалтулар турында әйтеп китәргә кирәк. 14ләп сахаба үтерелгән дип әйтәләр, 8-е шуның ансар була, һәм инде 6-сы мухаҗир була. Мушриклар 70-е үтерелә һәм инде 70-е әсир итеп кулга алына. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям сөенче җибәрә. Бер Мәдинәнең бер шуна инде Зәйд ибн Харисны җибәрә, икенче шуна икенче бер сахабаны. Һәм бу вакытта Зәйд ибн Хариса радиллаһу анһу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның дөясенә атланып кайта. Мәдинә халкы, анда булган мунафиклар, "Әнә ди, Мөхәммәдне үтергәннәр ди." Шушында фитнә тарата. Мөхәммәдне үтергәннәр, хәзер инде менә Зәйд аның дөясенә утырып кайта, ул нәрсә сөйләргә дә белми инде хәзер ди. Ләкин инде Зәйд ибн Хариса радиллаһу анһу кайтып, кешеләргә хәбәр иткәч, Аллаһ Тәгалә үзенең илчесенә ярдәм җибәргән, мусульманнарның җиңеп чыкканын хәбәр иткәч, бөтен Мәдинә халкы инде тәкбир әйтә һәм менә шу тәкбир тавышлары Мәдинә шәһәрендә таралып китә. Һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям шәһәргә кайтып җитә, җиңүче буларак, ләкин инде Аллаһ Тәгалә аңа шираттагы бер сынауны әзерләгән иде. Аның кызы Рукая радиллаһу анһа вафат була. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям чыгып киткәндә, аның инде Рукаяның ире Осман ибн Гаффан да бармакчы була, ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям инде аңа шушы кызын карарга дип калдырып киткән була. Менә шушындай зур бер сынау Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямга әзерләнгән иде. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямны аңларга кирәк. Ул безгә караганда үзенең балаларын ныграк яратты. Ягъни без үзебезнең балаларыбызны яратуга караганда Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең балаларын ныграк яратты. Ул мәрхәмәтлерәк иде. Аллаһ Тәгалә аның турында Коръәндә дә әйтә. Һәм никадәр зур югалту була ул Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва саллямга. Һәм инде алдагы дәресләрнең берсендә китергән хадисне искә төшереп китәсе килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Иң ныгы ди, пәйгамбәрләр сыналды ди. Һәм инде соңыннан салихлар ди, изге бәндәләр ди, соңыннан башкалар ди." Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям инде аңлатып китә, кешенең ди иманы ныграк булган саен, аңа килгән сынауларның катылыгы да ныграктыр ди. Әлхәмдүлилләһ, менә шу вакыйгадан соң инде мушриклар белән әсир кулга алынган мушриклар белән нишләргә дигән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сорау белән мөрәҗәгатьтә үзенең иптәшләренә Әбу Бәкр ас-Сиддиқ радиллаһу анһу әйтә: "Без аларны ди җибәрик ди. Акча түләсеннәр дә ди, безгә ди акча кирәк булыр динне күтәрер өчен ди, без аларны җибәрик ди." Умар радиллаһу анһу әйтә: "Мин ди Әбу Бәкрнең фикере белән берничек тә килешмим ди. Киресенчә ди, мин ди фәлән-фәләннең башын чабырым ди, үзенең туганын әйтә. Гали ди, Гакил ибн Әби Талибның башын чапсын ди. Хамза ди, фәлән-фәләннең башын чапсын ди. Ягъни туганнарын әйтеп чыга. Бөтенесе күрсеннәр ди, безнең шушыларга карата бернинди кызгану хисебез юк ди." Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Әбу Бәкр ас-Сиддиқның сүзен кабул итә, Гомәрнекен инкар итә. Ләкин тора-бара күренгәнчә, Гомәр ибн ал-Хаттабның фикере дөресрәк була. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва саллямга күрсәтелә шушы дөрес булмаганлыгы һәм ул бик нык борчыла шушы Аллаһ Тәгалә каршында гөнаһ эшли алганнары, ягъни гөнаһ түгел хаталанганнары өчен. Инде Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да ныклы иман, тауфиq, hidaят, истиқамәтләр насип әйләсен, ике дөнья бәхетләренә ирештерсен, ахыр урыннарыбызны җәннәтләрдә кылса иде.